Хайырлы кеш, сіз Муслим телевидениесін қарайсыз, эфирда бізде қонақта сәхифесі. Жайының ең матур шағы тизден халқыбыздың милли бәйрәме Сабан тойлары жете. Сабан тойға әзірлік турында район башлығы Рамил Хамзаулы Муллин белән сөйләшербез. Хайырлы кеш, Рамил Хамзович. Хайырлы кечләр. Сабан тойлары гадәттә элек-электән нәпенә язык эшләре төгәлләнгәч үткәрелгән. Менә быел игеннәрнең тырышына, авыл хуҗалыгының эшчәнлегенә һәм гомумән игенчеләребезнең эшчәнлегенә нинди бәя бирерсез? Беренчедән инде әйтәсем килә, безнең 100 меңнән гектар авыл хуҗалыгы җирләре бар. 83 мең гектарыбыз инде сөрүлек итеп кулланабыз. 50 мең гектарында бертөкле культуралар, техник культуралар утыртабыз. Быел да, Аллага шөкер, без аны бик оешкан рәвештә эшли алдык. 35 мең гектарда безнең инде шул бертөкле культуралар, 15 мең гектарда төрле техник культуралар. Көнбагыш, рапс, чөгендер утыртылды быел. Һәм әйтергә кирәк, быел бик күләмле эшләнде, ашламалар бик күп кертелде, элит рәвешле орлыклар алынды. Инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә авыл хуҗалыгында эшләүче егетләргә. Ләкин быел шунсы аяныч булды инде. Без теләгән яңгырлар булмау сәбәпле бу культуралар инде бүген бик без теләгәнчә түгел. Шуңа күрә инде без зур максат куйган үзебезгә, шушы Сабан той белән бәйле бу ел инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсә күп уңыш алырга 200 мең гектар алырбыз дип ниятләгән идек, ләкин ни кызганыч, бу инде быел барып чыкмас дигән инде безнең фикеребез бар. Әйткәнемчә, моның өчен инде менә бу һава шартлары үзенең тәэсирен бирде. Менә бу аномаль һава торышы, яңгырлар булмау шул төрле газык әзерләүгә дә кыенлыклар тудыргандыр. Төрле газык әзерләүдә эшләрне торышы ничек? Әлбәттә, ел сайын инде безнең бу вакытта инде күп рәвешле халык тарафыннан да шушы инде безнең авыл хуҗалыгында эшләүче оешма предприятиеләрбез, кеше фермерларыбыз шушы азык әзерләү вакытына кереп киткән идек. Ләкин менә былтыр белән дә чагыштырганда безнең бермә-бер түгел, кайбер җирдә 2-3 тапкырга азык культуралы инде азрак. Менә бүген 400 меңнән артык тонна печән әзерләнде, сенаж әзерләү бара. Ләкин ни кызганыч, әйткәнемчә, инде булган массаны без беренче укоста ала алмыйбыз. Без менә булган шушы печәнлек һәм инде сенажга ала торган майданнарны өстәмә туклану кертә башладык. Өстәмә агро сәнәгать технологияларын кулланып инде ашлап карыйбыз. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итеп, менә бу закынчы яңгырларында инде тәэсире булыр дигән безнең өметебез бар. Бәлки икенче шушы укос дип әйтәбез инде, икенче уңышта тиешле дәрәҗәдә безгә инде тырышып булган шушы күләмле азыкны җыеп алырга кирәк булачак инде. Рамил Хамзович, инде авыл хуҗалыгына кирип киткәнбез икән, терлекчелектә эшләр торышы ничек? Терлекчелекнең нигезен бездә кышчылык тәшкил итә. Терлекчелеккә килгәндә, Аллага шөкер, инде быел без былтыр менә зур проектка кирип китте инде Август компаниясе, беләсез, күләмле инвестициялар кертеп яңа комплекс төзи. Беренче этап 1200 башка ул сафкат бастырылды. Бүген инде анда Германиядән кайткан терлек бүген фермада. Алар инде бозаулап торалар, бозаулар ата. Бүген инде күбесе савымга кирип китте. Шунысы куандыра, безнең инде хыялда да булмаган 50 литр сөт бирә торган бүген токымлы малларыбыз бар. Тулайым районга алганда 4 меңнән артык безнең инде эрмәгөзө терлек бар. Шуның инде 2 меңгә якын аның сыер. Былтыр белән чагыштырганда үсештә барабыз. 6-7% үсештә барабыз. Бу инде күбрәк менә шушы яңа технологияларны куллануның нәтиҗәсе дип күрәбез. Һәм яңа малның кайту күләмле дип күрәбез инде. Шуңа күрә менә бу туган якта һәм инде августта инде безнең шушы күп зур комплексларда эш барса, шулай ук бар инде кече гаилә фермалары дип әйтәбез, шәхси хуҗалыкларда да үсештә барабыз. Теге безне бик зур итеп куандырмасак та, чөнки чынында инде 4 мең баш бик аз инде ул, ләкин бүген терлекчелек юнәлешендә инде эшләребез уңай күренештә. Менә инде исәнем, менә шушы әйткәнемчә, менә азыкны әзерләү зур максат дип куела инде, һәм инде технологик теге агротехнология инде шу азык өчен ветеринария кулланмаларын кулланып инде без инде менә ничек кенә булса да бу малларыбызны саклап, киләчәктә инде безнең шушы токымны үзгәртеп, гаилә фермаларында да инде башкача, заманча эшләргә өйрәнергә кирәк булачак инде. Кышчылыкка килгәндә, Аллага шөкер, шулай ук үсештә бара тармак. Бүген инде 35 майданчыкта эшләп килгән егетләребез шушы ярты ел эчендә 1,5 миллион чамасы чиби үстереп саттылар. Тавык рәвешле, чиби рәвешле, бройлер рәвешле инде. Шулай ук бүген быел өстәмә беренче площадка ачылды. Төрле инвестиция ясаучыларыбыз бар. Мәсәлән, 3 миллионлык ясаучылар да бар, 50 миллион ясаучылар да бар. Бүген инде менә зур комплекс безнең инде Михайловка җирлегендә крестьян фермер хуҗалык Химаев алып бара, үзегез күрәсез, гел җимерелеп беткән фермаларны тәртипкә китереп,
аларны бүген реконструкция эшләп, анда инде бүген беренче партия уже инде тавыклар үстерелде. Киләчәктә менә шушы ел азагына хәтлек анда инде аның шушы сугым әзерләп, аларны инде эшкәртеп, продукция рәвешле җиткерү цехында эшләнә. Суткасына 15 мең тонна, ул бик күп инде ул. Киләчәктә мин уйлыйм, безнең инде шушы фермерларыбыз шушы цех аркылы үткәреп тавыкларын инде продукция рәвешле сатсалар, бу инде шулай ук маржиналь рәвештә җирлек өчен тагын бер үсеш ноктасы булыр дип уйлап торам инде. Булай, Аллага шөкер, бу юнәлештә проблемалар булса да, быел чынында инде азрак кына проблемалар да бар, шир белән, башка ни белән, ләкин бүген әйткәнемчә, безнең инде тавыкчылык дөрмәгендә где-то 10-12% үсеш белән барабыз инде без. Рамил Хәмзович, очрашудан файдаланып, башка проблемаларга, көн кодагында башка мәсьәләләргә дә тукталып үтик әле. Менә җәй җитү белән халыктан төрле фикерләр ишетелә башлый, су җитмәүгә бәйле. Менә бу су җитмәүнең сәбәбе нидә һәм моның хәл итү юлларын нәрсәдә күрәсез? Безнең инде ике юнәлештә карасак, авылларыбыз һәм инде әйтик Мөслим үзәге, районыбызның үзәге Мөслимдә, чынында бу проблема җәй җитсә ел саен инде арта. Әле азакынчы елларны без бик артык теге кытлык сизмәсәк тә, ләкин кеше саны арту бәйле, хуҗалык арту бәйле, бүген инде менә азакынчы елларны Мөслимдә дә андый мәсьәләләр күтәрелә башлады. Ну, беренчесенә әйтәсем килә, чынында җәй дәврендә суның кулланышы арта. Менә безнең бит инде, әгәр дә ул су җирлеккә җитмәсә, ул кыш көне җитмәс иде. Ләкин кыш көне безнең бер проблема юк. Бер генә җир, ну, әлбәттә инде насос катмаса, или су линиясе катмаса, безнең инде бер генә җирлектә су юк дигән мәсьәлә күтәрелми. Бу нәрсә турында әйтә? То есть кешегә юыныр өчен, ашар өчен һәм инде көндәлек рәвештә үзенең инде тәрбияләр өчен безнең су җитә. Менә бу яз, көз һәм җәй айларында кеше инде ул суны куллана башлый, су сибү өчен. Әле ул аны үзенең яшелчәсен насипсә, без бер хәл булыр. Ләкин ни кызганыч, бәрәңге бакчаларына хәтлек сибүче райондашларыбыз бар. Бу әлбәттә инде менә тупас күренеш дип әйтәм мин. Чөнки әгәр дә син үзең турында гына уйласаң, җәмгыятьтә яшисең икән, моның инде бер нинди куанышы да бәрәкәте булмый. Менә шушы сәбәпле ни кызганыч безнең су җитми. Менә бер генә мисал. Әле шушы эфирга әзерләнгәнчә без инде бик кырлыкта булдык, ләкин менә азакынча үткән 2 яңгыр, 2 көн яңгыр яуды, әйтик Мөслимебездә яуды, авылларыбызда яуды, һәм су күләме буенча бүген инде давление да бар, су да бар, чөнки ни сәбәпле? Су сибүче юк. Менә бу бер генә мисал. Бер генә мисал. Шуңа күрә монда инде әлбәттә безгә сабыр булырга кирәк. Бүген инде уйларга кирәк. Халкыбыз турында уйлыйбызмы, күршебез турында уйлыйбызмы, үзебезнең кардәшебез турында уйлыйбызмы, ләкин үзебез турында гына уйлыйбызмы? Монда инде азрак кына менә бу җәмгыяви кануннарга нигезләнеп безгә яшәргә өйрәнергә кирәк. Әлбәттә су җитәргә тиеш. Ләкин бүген Мөслимгә килә торган 16 километрдан Ташлыяр авылыннан килә торган чишмә суын бәрәңге бакчасына сибү бу инде мәгънәсезлек. Бүген Аллага шөкер Мөслим бай җир ул. Аның бүген 5-6 метрда катламада бүген әйтик безнең шушы Ак елгасы тәсире белән техник су кулланырга мөмкинлек бар. Бер ни авырлык юк, Аллага шөкер әле бүген аны берәү дә кысмый. Әгәр дә без шунда инде кыю кагып, менә без бәлки чакта безнең үзебезнең вакытта яшәгәндә әтиләр дә кыю кактык, шул суны без кулландык нигә? Бакчага. Инде кирәк шәр өчен, ризык әзерләр өчен без суны чишмәдән алып кайттык. Ул бүген дә андый усул белән яшәргә була. Бүген бер нинди проблема юк. Бүген инде аны махсус үзең эшләргә эшли аласың, яисә нидер махсус кешеләрне чакырта аласың. Әлбәттә чыгымы бар, ләкин без ничек кенә булса да үзебез турында гына уйлап тур, чыннан да җәмгыять кануннары белән яшәргә тиештер. Шуңа күрә мин инде менә халкыма, авылдагы яшәүчеләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Әйдәгез бергә уйлыйк. Беренче чиратта бәрәңге бакчасына суны ачканда уйлыйк, күршебез ишәр микән? Ул ничек җуыныр микән? Ул нәрсә ашар микән? Ул нәрсә эчәр микән? Менә шушылай берне уйласак, әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте киң, җирлегебезгә бәрәкәт булыр. Шуны гына әйтәсем килә, без инде тик тормыйбыз. Авылларыбызда бик күп кенә су системасын реконструкция эшләдек. Шушы 3 ел эчендә төрле программаларга кирип, әйтик, чиста су программаларына, үзара салым программаларына, муниципаль бюджеты белән без инде авылларыбызда 60% су челтәрен алмаштыра алдык. Башняларына су поен системасын куя алдык. Шулай ук өстәмә чишмәләрне жалгый алдык. Бу инде авылларда азрак кына ситуацияны уңайга үзгәртә алды. Мөслимебездә шулай ук бик зур күләмле эшләр эшләнде, менә бу су челтәрен реконструкция эшләү, өстәмә әйтик линиялар ясау. Һәм инде менә быел, Аллага шөкер, без программага керелдек. Уражбаштан өстәмә линия, Уражбаш чишмәсендә Мөслимгә кертергә ниятебез бар. Проект эше тамамланып килә.
инде безнең Алла бирсә өметебез бар. Быел аның инде линиясында жалгап Угәрәшваш белән Иске Аула хәтлек төзибез дә. Иске Ауланың инде безнең мөселимгә чыгарылган 2 линиябыз бар. Алла бирсә инде менә бу линияларында без файдаланып, шушы суны өсти алсак, бу мөселим өчен инде су күләмен артырыр дигән өметебез бар. Шуңа күрә әйткәнемчә инде монда инде ничек тә булса бер-беребезне хөрмәт итеп, кайвакыт сабыр булып, әйтик, шушы мәсьәләләрне уңайга хәл итү ягын бергә уйларга кирәктер инде. Рамил Хәмзәевич, тагын бер мәсьәлә. Бүген коронавируска каршы вакцинация сату бара. Менә бу вакцинациягә карата сезнең табиб буларак фикерегезне беләсез килә. Монда инде күбрәк специалистларга сүз бирә кирәк. Көндәлек рәвештә шушың белән шөгыльләнә торган, чынында менә көтмәгәндә зур бәла килеп төште. Былтыр бигрәк тә авыр булды. Әле ул без аңа әзер дә түгел идек. Давалау механизмнары да юк иде, әйтик, дарулар да җитми иде. Шуңа инде былтыр әлбәттә карантин ябылды, мәктәпләребездә балалар укымады, оешма предприятияләр ябылды. Чынында бу бик зур тәэсир итте Рәсәй күләмендә түгел, дөнья күләм экономикага. Менә мәсәлән, бүген инде без күп зарланабыз, чынында бик каты әйберләрнең хаклары артты. Әйтик, бүген төзелеш әйберләре булсынмы, ризык әйберләре булсынмы, әле без аны нигә япканда, карантинга япканда, без аны сизмәдек тә. Былтыр берәү дә сизмәде коронавирусның экономик икътисадка тәэсирен. Ә быел ул шуның нигә? Әйтик, җимеше. Чөнки икътисадның торышы ул теге секунд эчендә күрсәтелми. Менә бүгенге менә бу хаклар әлбәттә шушы икътисадка аның тәэсире. Әгәр дә без тагын да тирәнрәк керсәк бу проблемага, әйтик, карантин авыру арту белән бу һаман да тәэсир итә безнең икътисадка. Шуңа күрә дәүләт җитәкчелеге зур максат куйды. Безнең инде шушы фәнни яктан алып бара торган институтларга, галимнәргә ничек кенә булса да моңа каршы көрәшү юлларын табырга. Шуның бер ягы давалау булса, монысы инде әлбәттә авырган кеше, ләкин күбрәк менә шушы шир булдырганчы профилактик мәсьәләләрне күздә тотып, безгә инде эшне алып бара кирәк. Шуңа күрә бер ысулы саклану чарасы булса, әйтик, маска, башка, әйтик, антисептиклар, башкалар, контактларны киметү, икенчесе әлбәттә вакцина. Шуңа күрә әгәр дә инде безнең бүген 3 төрле вакцинабыз бар. Галимнәр моны инде раслады, төрле фәнни тикшерүләр үткәрелде. Әлбәттә бик аз вакыт үтте. Шул сәбәпле инде бик күп имешләр дә бар. Ләкин мин нәрсә әйтәсем килә? Әгәр дә бүген специалистлар әйтә икән, бу файдалы, әлбәттә моны кулланырга кирәк. Менә районда безгә инде максат куелды, 60%-ында ким булмаган кешене вакцина аркылы үткәрергә. 9200 кешегә безгә вакцина үтәргә кирәк. 28% кешебез моны үтте. Калганнарга да безгә ашыгырга иде. Чөнки нәрсә генә булса да, әгәр дә әйткәнемчә галимнәр моны максат итеп куйганнар икән, файдасын бар дип әйтәләр икән, моны значит әлбәттә кулланырга кирәк. Чөнки без инде менә тарихтан карасак, күрәбез, оспа шире булсынмы, башка төрле ширләр булсынмы, заманасында бик күп булдыралар. Ләкин шушы вакцина аркылы аны киметеп, инде бүген без Аллага шөкер ул ширләрнең кайда икәнен дә белмибез. Рамил Хәмзәевич, шул вакцинациягә бәйле халыкта да төрле имеш-мимешләр бит йөри һәм инде WhatsApp'тан килгән, социаль челтәрләрдә күргән имеш-мимешләргә күбрәк шана дип әйтикме? Куркалар, билгесезлектән куркучылар бар. Беләсезме, менә кеше заты шундый инде ул һәр вакытта ниндидер яңалык керсә, ул аңа каршылык, аның күңеленә каршылык туа. Ләкин бу очракта шуны әйтергә кирәк. Менә без үткән елны күрдек. Күпме, менә уйлагыз, biz yıl sayın 200 pnevmoniya үпкә ширен регистрация үтсәк, коронавирус куелмаса да, былтыр 1000-нән артык кешебез безнең үпкә шире белән авырды. Күпме кеше вафат булды. Аны күрдек, якыннарыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз, ни кызганыч, төрле сәбәпле бу дөньядан китте. Әлбәттә, моңа сәбәп булды коронавирус. Инде Аллаһ Тәгалә тәкъдирләре белән инде киттеләр, ләкин без аны күрдек, алар шуның белән китте. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә? Бәлки менә бу илгә карата һөҗүмне аны төрлечә кулланырга мөмкин. Бүген шул социаль челтәрләрдә төрле, әйтик, безнең илнең тотрыклыгын җимерүче, төрле каршы торучы структуралар бар. Шуңа күрә аларның бер коралы халыкка тәэсир итү. Шуңа күрә менә бу коронавирус сәбәпле башка төрле, әйтик, икътисадның тотрыклыгы, сәясәттә булган мәсьәләләргә төрле шул роликларны әзерләп, бүген инде чынлап та җәмгыятьне җимерү бара. Шуңа күрә без монда бәлки социаль челтәргә түгелдер, ә галимнәргә нигезләнергә тиештер. Галимнәрнең хезмәтләренә, чөнки 20, 30, 50 ел эшләгән галим әлбәттә ул күбрәк беләдер. Бүген урамда бер ролик төшереп чыгарган кешеләр безгә карата. Әлбәттә, нинди генә яңалык булса да, аның инде кемгәдер бәлки начар тәэсире дә булыр.
Чөнки без белелмибез. Кемгәдер инде анафилактик шок табылырга может. Ләкин галимнәр, табиблар аны бүген файдалы итеп дип күрәләр икән. Бүген инде аны бәлки куллану безнең өчен файдалыдыр. Шуңа күрә мин инде райондашларыбызны өндисем килә. Шушы вакцина әгәр дәүләт аңа бит бик зур чыгымнар җәлеп ителде. Бүген федераль бюджет аны бүген күз өстенә күтәрә. Шуңа күрә дәүләт җитәкчелеге ил турында уйлап, халык турында уйлап бу мәсьәләгә уңай ягы бар икән. Бит бүген шул Россия вакцинасын аны чит илдә сатып алалар. Шуңа күрә әгәр дә без аны бүген кулланырга максат итеп куелган икән, безгә аны тиз арада эшләп чыгарга кирәк. Шуңа күрә менә алда торган Сабантуй чаралары булсын өчен кунакларын каршы алабыз, башкасын алабыз, үзебезне саклыйк. Шуңа күрә минем инде зур үтенечем, ничек кенә булса да менә бу тиз арада безгә инде шушы куелган максат планны үтәп, бу мәсьәләдә безгә инде уңаяктан күренсәк яхшы булыр иде дип уйлыйм. Янәдән Сабантуйга кайтып, Рамил Хәмзович, менә быел Мөслимдә бөтен дөнья татарлары Сабантуй, федераль Сабантуй үтәчәк. Мөслимнең Сабантуйга әзерлеген ничек бәяләр идегез? Чыннан да безгә инде бик зур максат куелды. Безгә инде әйтик дәүләт җитәкчелеге тарафыннан татар дөньясыннан шундый бер әйтик экзамен үтәргә мөмкинлек бирелде. Шушы Сабантуйны үткәрергә былтыр инде без аны үткәрергә тиеш идек. Әйткәнчә менә коронавирус сәбәпле инде үтмәде. Быел инде аның көне билгеләнде. 3 июль көнне инде безнең шушы зур чарабыз үткәрелә. Нәрсә әйтәсем килә? Чыннан да бик күләмле эшләр эшләнелде. Бик күләмле эшләр эшләнелде. Яңа Сабантуй мәйданы булдырылды. Бәлки инде халыкта арып та киткәндер, ләкин нәрсә генә әйтсәң дә без көн саен инде экскурсиягә килгән кешеләрне күрәбез, райондашларыбызны күрәбез, читтән килгән кешеләрне күрәбез. Мәшәкате күп булса да, шуны күздә тора кирәк, аның барысы да үзебез өчен кала. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә? Амфитеатр төзелде, кече амфитеатр төзелде, Сабантуй мәйданнары төзелде, өстәмә юллар төзелде, тротуарлар төзелде, Мөслимбез тагын матурланды. Бик күп социаль объектларны ремонтлап, әлбәттә без табышта. Без былтыр да бик күп күләмдә эшләр эшләдек. Менә үзегез карагыз. Август киңәшмәсе үтте, без Чаллы юнәлеше юлын ясап бетергән идек. Быел менә үзегез карагыз, Актаныш юнәлешендә бик күләмле эшләр эшләнелә. Әлмәт юнәлешендә юл эшләре, Шуганка, Азнакай юнәлешендә безнең бик күләмле эшләр эшләнә. Әлбәттә менә бу проектлар, алар инде җирлек өчен бик зур инвестиция кертәләр. Өстәмә социаль объект менә былтыр сәнгать мәктәбенә ремонтлый алдык. 50 миллионнан артык федераль бюджетка кирип без аны ремонтлый алдык. Бүген иң әйтик нинди генә кунак килсә дә, нинди генә балаларыбыз нинди бүген условиядә бүген алар тәрбия алалар. Шуңа күрә Аллага шөкер, булар барысы да җирлек өчен бик зур файда инде. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, бик күләмле эшләр эшләнелде. Хәзер инде без әйтик финишка чыгып барабыз. Безгә инде шул җыштыру, чистарту, планлаштырган эшләрне эшләп бетереп, инде шушы зур кунакларыбызны каршы алырга кирәк. Чөнки әйткәнемчә инде бу безнең өчен барыбыз өчен дә имтихан, ләкин ул безнең ишханлыкны, бердәмлекне һәм инде әйтик, менә без бит инде милләт дибез, тел дибез, җәмгыять дибез, дин дибез. Менә бу мәсьәләдә әлбәттә инде безнең үзебезнең өлешне кертергә зур мөмкинлектер дип уйлыйм. Менә шул Сабантуйга күпме кунак килүе көтелә? Без инде фаразлыйбыз төрле менә бу әйтик регионнардан алган запрос белән, шәһәрдән алган ниләр белән әйтик сораулар белән, соннар белән килгәндә бер 50 меңгә якын кеше килер дигән безнең инде ниебез бар. Әйтик фаразлап торабыз, бер 50 мең кеше килер дип ничек булыр? Инде бу табигый шартлар белән бәйле, көннең матурлыгы белән бәйле. Шуңа күрә кырыйда безнең Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләре, Казаннан бик кунакларыбыз килер дип өметләнеп торабыз. Һәм инде Башкорт ягыннан, һәм инде безнең 500 гә якын делегат килә. Татар конгрессының 500 гә якын шушы татар сәүдәгәрләре килә. Безнең инде төп кунакларыбыз гына 2000гә якын булыр дип без инде көтеп торабыз. Әле бу кунакларыбыз гына, читтән килгән кунаклар. Инде зур иң ягын кунакларыбыз безнең инде шушы райондашларыбыз. Шуңа күрә безнең максат һәм инде планнарыбыз бер 50 мең кеше булыр дип торабыз. Шул ук мөслимләрдән бөтен дөнья татар Сабантуйына, бөтен Россия татар Сабантуйына мөслимләр кертелми икән дигән имеш-мимешләр дә йөри. Аллага шөкер, безнең һәр вакытта ишегебез ачык. Бер әйберне аңларга кирәк. Мөслим халкы, монда инде мөслим үзе, авыллары, ул беренче чиратта монда хуҗа. Без хуҗа, без кунаклар кабул итәбез. Ничек инде бүген йортыңа кунак чакырып итсәң, син үзе чыгып китмисең. Шуңа күрә беренче чиратта без кунак кабул итәбез. Шуңа күрә без даже авыл райондашларыбызга мөрәҗәгать иттек. Менә бу гостиницалар булмау сәбәпле мөмкинлегегез юкмы үзегезгә кабул итәргә кунакларны. Менә Аллага шөкер, бүген инде 400гә якын райондашларыбыз үз теләген белдерде, ләкин безгә тагын да урыннар кирәк. Шуңа күрә инде мөмкин булса, менә администрация мөрәҗәгать итеп, безнең Рушад Җәүдәт аның белән шөгыльләнә, Марина Рансын шөгыльләнә. Аларга да мөрәҗәгать итеп, бу эшне тагын да җанландырсак яхшы булыр иде. Чөнки нәрсәгә әйтсәң дә, килгән кунак шушы татармы, ул бит менә килә Омск шәһәреннән, әйтик Чиләбедән килә, әйтик Калининградтан килә, каян гына килми.
Олар шунда килеп, шуннан да бүген шушы татар мөхитенә кирип, алар бит сусаган. Шушы телгә сусаган, шушы татар мөхитенә сусаган. Алар шунда килеп, шушы мөсимизне күреп, шушы җылылыкны алып китәселәр, әле тагын да безнең шундагы читтәге татарларыбызның үсешенә, саклануына бер этәргеч булыр иде. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, беренче чиратта мөслимләр алар хуҗалар. Шуңа күрә хуҗа булгач инде алар тыйнак рәвештә кунакларын кабул итәргә тиеш. Шушы майданда һәм мөслимиздә алар аны каршыларга тиеш. Шуңа күрә бүген Аллага шөкер ишегебез ачык. Майданчыклар бик күләмле итеп эшләнелде. Бүген безнең төп майданга 5000 утырырга мөмкинлек бар, утыручылар. Әле безнең мондый күләмле, ул республика түгел, бәлки Рәсәйдә дә мондый күләмле Сабантуй майдан бер җиргә салмагандыр. Казанда да юк. Басып торучылар белән, читтә булган ниләр белән безнең бүген дөресен әйткәндә бер 30-50 мең кеше сыярлык без майдан ясадык. Менә бер генә мисал, безнең бүген күпердән алып шушы Сабантуй майданына эшләнгән күләм 276 гектар. Монда даже бөтен мөслимне бөтен чыгарсак та, без анда югалабыз. Шуңа күрә ничек кенә булса да безгә инде кунаклар кирәк, мөслимләр кирәк. Шуңа күрә Аллага шөкер ишекләребез ачык. Һәрбер кеше үзенә тиешле урынын табыр дип уйлыйм. Һәрбер тиешле кунагын кабул итәр. Шуңа күрә бер үк килсеннәр генә, кунакларын чакырсыннар, дусларын чакырсыннар. Аллага шөкер ишекләребез ачык. Һәрбер кеше урын табыр дип уйлыйбыз без. Бу атнада инде безнең мөслимнең авылларында Сабантуйлар гөрләячәк. Менә сез халыкка нинди мөрәҗәгать итерсез бәйрәм уңаеннары, Рамил Хәмзович, бәлки теләкләрегез бардыр? Чыннан да безнең инде федераль Сабантуй бу инде күбрәк теге кунаклар кабул итү белән бәйле булса, ул безгә инде бер мәшәкать булса да, без инде аны әзерләнәбез, көтәрбез. Ул инде әйткәнемчә 3 июльдә була. Үзебезгә хас булган туганнарыбызны, дусларыбызны җыя торган һәм инде татар дөньясының иң зур бәйрәмене берсе ул Сабантуй. Аллага шөкер, инде менә без аны быел үткәрә алабыз, былтыр үткәрә алмадык. Ничек кенә булса, менә шу туганнарның җепләрен саклый торган бәйрәмнәрнең берсе, милләтебезнең, динебезнең бер төсе дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә инде бу бәйрәмнәргә авылларда бик матур әзерләнү булды. Барлык райондашларыбызны, авылдашларыбызны, килгән кунакларыбызны мин әлбәттә шушы зур бәйрәм белән тәбриклисем килә. Матур авылларыбыз, төзек, бүген бик күп эшләр эшләнде. Рәхмәт итәсем килә авылдашларыбызга, райондашларыбызга. Менә бу үзара салым проекты үзен уңай яктан күрсәтте. Менә шуңа күрә бүген Аллага шөкер авылларыбыз кунак каршы алырлык, Сабантуй майданнарында кунак каршы алырлык. Шуңа күрә мин инде ихлас күңелдән барлык кунакларыбызны, райондашларыбызны шушы матур бәйрәм белән тәбриклисем килә. Сабантуйлар һәр вакытта гөрләп үтте. Быел да инде исән-имин генә безгә шушы бәйрәмнәрне гөрләп үткәрергә насыйп булсын. Илләребез тыныч булсын. Инде Алла Таала безгә шифалы яңгырларын бирсен. Үзебез имин булыйк, авырмыйк, үзебезне саклыйк. Менә шулай бергә булып, бердәм булып, күмәк булып эшләгәндә, алхамдулилла, Аллаһның рәхмәте киң, тагын да җирлегебез имин булыр. Аллаһның рәхмәте белән бәрәкәтле эшләр эшләргә насыйп булсын. Шуңа күрә барыбызга саулык, сәламәтлек, иминлек һәм иң изге теләкләр телисем килә. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Рамил Хәмзович. Сабантуйларның матур, күңелле һәм иң мөһиме имин, хәвеф-хәтәрсез үтүен телибез. Бездә кунакта район башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.